2020 жылның 1 октябрына кадәр федераль ташламалардан файдаланучылар 2021 жылга социаль хезмәтләр җыелмасын сойларга яки оннан бош тартып акча алырга тиешләр. Ялгышмыйча дөресен сойлау бик мөһим мәсьәлә. Напомним, что в набор социальных услуг входят у нас 3 услуги. Это бесплатное получение лекарств по рецептам врача, бесплатный проезд на пригородном железнодорожном транспорте и, конечно, санаторно-курортное лечение. Социаль хезмәтләр җыелмасының бәясе ел сайын индексацияләнеп тора. Бүгенге көндә ул 1155 сум 6 тиенне тәшкил итә. Шуның эченнән дарулар 889 сум 66 тиен, санатор дәвалану 137 сум, транспорт чыгымнары 127 сум 77 тиенне тәшкил итә. От соцпакета отказываться, потому что если дорогие лекарства, то мы не можем получить по этому соцпакету, а те, которые лекарства есть, они, когда приедешь, не всегда бывают. Приехать нужно через неделю, может на следующей неделе, нам очень неудобно, и покупаем за наличные. Мен клубтарнан инде бронхиальный астма шире белән ширлим. Моңылчы группа, 3нче группа инвалид. Моңылчы дарулар алмышы акчасын аладыр. Хәзер инде менә больницада ятарга туры килә, дневнойга җөргә туры килә. Дарулар аптектан үземә генә алган акчага алуы кыйбатка төшә. Социаль хезмәтләр җыелмасы алуга хокукны агымдагы елның 1 октябрына кадәр генә торгызырга була. Бу датадан соң соцпакет алу хокукын ел дәвамында алу мөмкин булмаячак. 2020 елда бушлай дарулар алган гражданнарга пенсия фондына гариза язуның кирәге юк. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.